Шалы ТВ каналында яңалыклар чыгарылышы исән. Сез студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында кыскача. Аномаль жылы кыш озагы келешекте жидди проблемалар чыгарырга мөмкин. Шалы коммуналчылары моңа әзерме? Бу район бигрәк шәп, монда садикларда бар. Мәликес ор ягында яшәүчеләр саны артты. 21-29 йортында фатир ачкычлары тапшырдылар. Парфюмериядан инде берәр нәрсә. Шул көн сайын кирәк яраклар инде күбрәк. Ватанны саклаучылар көне алдыннан хатын-кызлар баш вата, иратларга нәрсә бүләк итәргә. Февраль ахырына кадәр Чаллыда җылы булыр дип көтелә. Аномаль җылы кыш озагы киләчәктә җитди проблемалар китерергә мөмкин. Синоптиклар фаразлавынча бераздан туңдырачак. Бу исә бозлавыкка китерәчәк. Чаллы коммуналчылары моңа әзерме? Безнең сюжетта. Быелгы аномаль җылы аркасында барлык төп проспектларда һәм башка юлларда да сулыклар барлыкка килде. Бу проблема су коелары начар эшләү белән дә бәйле. Бу ситуация шәһәрдәшләр арасында ризасызлык уята. Люди, как ходить вот тут? Подскажите, пожалуйста. Сапог не наберешься. Все улицы залиты. Все улицы залиты. Вот на Московском, где школа, там по колено уже воды. Никто колодцы не отмывает. Кто-то за это отвечает, наверное. Моның өчен автомобиль юллары предприятиясе җаваплы. Яз башында юлчылар шәһәр җитәкчелеге каршында хисап тота. Кисәтләр булса да, проблемалар кала бара. Сначала предупреждаем. Один раз предупредили, два раза предупредили, третий раз уже не предупреждаем, наказываем. Әлегә Чаллы юлларын бик начар хәлдә дип әйтеп булмый. Барысы да алда әле. Юл читендәге кар өемнәре җиби башлагач, ситуация үзгәрәчәк. Синоптиклар фаразлавынча, җылы һава февраль азагына кадәр сакланачак, ә март айында янәдән суыклар башлануы ихтимал. Бүген Чаллыда шәһәр советының йомгаклау утырышы узды. Бирегә депутатлар гына түгел, төрле оешма җитәкчеләре дә чакырылды иде. Утырышның төп темасы узган елда шәһәрнең социаль-икътисади үсеше. 2016 ел вакыйгаларына республика премьер-министры Илдар Халиков һәм икътисад министры Артем Сдунов та бәя бирде. Чаллыдагы төп уңыш демографик динамиканы саклап калу, шәһәрдәшләрнең яшәү озынлыгы арткан, уртача гомер озынлыгы 74 яшь. Монда сәламәтлек саклау оешмаларының да өлеше зур дип билгеләде мэр. Шулай да кадрлар җитмәү проблемасы кала бирә. Икътисади күрсәткечләргә килгәндә Чаллы бу өлкәдә дә республика буенча алдынгылар рәтендә КАМАЗның өлеше дә зур. Рост объемов в первую очередь обеспечен динамичным развитием градообразующего предприятия КАМАЗ. Сегодня доля компании в общем объеме промышленности составляет 47%. В прошлом году предприятие увеличило производство автомобилей на 22%, а долю продаж на российском рынке до 56%. Сәнәгать оешмалары җәлеп иткән инвестициялар күләме 40 миллиард сумнан артык. Чаллының резервлары да җитәрлек әле. Алдагы 10 елда 10 мең яңа эш урыны булдырылырга тиеш. Моның өчен сәнәгать паркларын арттыру кирәк. Шәһәрнең алдынгы үстерелеше территория исемен алуы да зур роль уйный. Сейчас можно будет даже, если промышленный парк выходит за границы города, признавать резидентов участниками ТОСР. Это тоже очень важный момент. Конечно, от нас требуется не только создание инфраструктуры, от нас федералы требуют создания рабочих мест и инвестиций. Это и есть, конечно, положительный результат, а не только вложение в инфраструктуру. Илдар Халиков үз чыгышын 2016 ел белән Чаллылар горурлана ала дип башлады. Бер ел эчендә социаль-икътисади үсеш рейтингында Чаллы 5 позициягә күтәрелгән. Хәзер ил буенча 8-нче урында. Вы в числе лидеров по естественному приросту населения, первое место в Республике Татарстан, эффективности учреждений здравоохранения, первое место в республике, качеству общего образования, второе место в республике, по объему отгруженной промышленной продукции, четвертое место. Агымдагы елда шәһәрдә күп кенә проблемалар хәл ителергә тиеш. Чаллы республика ярдәменә өметләнә. Алдынгы бурычлар яңа мәктәп һәм бакчалар төзү, капитал төзекләндерү, социаль ипотека программасы буенча яңа йортлар торгызу. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. Якын киләчәктә Чаллыда аквапарк барлыкка килергә мөмкин. Берничә шәһәрдәшебез шундый тәкъдим белән чыкты. Бу башлангычны күпләр яклый. Моногорада РФ сайтында шәһәрне төзекләндерү проектларына тавыш бирү кызганнан-кыза. Исегезгә төшерәбез, әлеге федераль проектны Моно шәһәрләр үсеше фонды һәм Стрелка конструкторлык бюросы тәкъдим иткән иделәр. Тавыш бирүдә һәрбер Чаллы кешесе катнаша һәм шәһәребезнең киләчәген билгели ала. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебездән. Привет, житель Моногорода. В России 319 таких городов, как твой, которые строились в индустриальную эпоху. Сегодня около 14 миллионов человек живут в этих городах, некомфортных для жизни.
Көн күрешне яхшыртуга 5 адым федераль проекты шаллы халкының яшәешен оңайлырак итәргә тиеш. Бу чараның максаты гади халыкны Мона шәһәренең тормышын камилләштерүгә җәлеп итү. Бу көнгә битараф түгел шаллылар милли проект сайтында 60-тан артык тәкъдим язганнар. Алар төрле-төрле. Иң популяр проектларның берсе Азатлык мәйданын реконструкциялау. Шу шарада гына бу тема буенча архитекторларның 2 көнлек семинары булды. Мәйданны берничә зонага бүләргә телиләр. Берсе зур шәһәр күләм чаралар өчен. Биредә җәяү, автомобильдә һәм велосипедта хәрәкәт итеп булачак. Шәһәрнең төп мәйданын быел ук ясый башларга исәплиләр. Шаллы халкы бу урында нәрсәләр күрергә тели икән? Лавочек не хватает, чтобы можно было отдохнуть. Что еще? Ну, в общем-то, требует она реконструкции, потому что достаточно скучная площадь. Я бы статуи хотела какие-нибудь увидеть на этом месте. Что-то как-то украсить немножко наш город. Конечно, хочется, чтобы здесь именно облагородили фонтаны, детские площадки, да и все для детей, чтобы было как-то им интересно было. В принципе, меня все устраивает у вас здесь красиво. Туалет только добавить, если есть. Если их нет, вот это еще добавить надо. Потому что у нас что-то в стране с этим плохо. Моногорода РФ сайты гади халыкның теләк тәкъдимнәренә колак сала. Һәрбер башлангычка ошый тамгасы куярга була. Бу аның рейтингын күтәрә. Иң күп тавыш җыйган проектлар якын елларда тормышка ашырылырга мөмкин. Әлеге сайтка кирип, үз шәһәребез өчен тавыш бирергә тырышыйк. Очень важна обратная связь с жителями нашего города. Мы видим, что их волнует, и, конечно же, будем прислушиваться к тому, что хотят увидеть челнинцы в городе. Мона шәһәрләрен төзекләндерү проектларын тавыш бирү 28 февральгә кадәр дәвам итәчәк. Рим Мәхмәтова, Гүзәл Хәбибуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. 143 гаилә яңа йорттан фатир ачкычы алды. Бүген Мәләкәс аръягында урнашкан 21-29 йортын куллануга тапшырдылар. Күп катлы йорт социаль ипотека программасы буенча төзелде. Биредә Бөек Ватан сугышы ветераннары, яшь һәм күп балалы гаиләләр бюджет өлкәсендә эшләүчеләр яшәячәк. Исегезгә төшерәм, борчылган шәһәрдәшләр берничә тапкыр гомуми җыелышларда уздырды. Өлешчеләр фатир ачкычларын 2016 ел азагында ук алырга тиеш иде. Җылылык шелтәрләре булмаганга күрә, күчәнү күчектерелеп торды. Бүген исә яңа фатирга күченүчеләр бу проблемалар турында искә дә төшерми. Бу район бигрәк шәп, монда садикларда бар, менә бер садикка без чиратка тордык. Марсель Алла берсә, монда садикка йөгерер. Йөрер. Мәктәп булса бигрәк тә шәп булыр иде. Кияу иптәш инде тоже бюджетный сферада эшли. Кызым мәктәптә английча укыта, английс теле укытучысы. Кыш азагы мех киемнәре сатып алу өчен иң кулай вакыт дип белгечләр, чөнки бу вакытта сыйфатлы туннарны арзан бәядән тәкъдим итәләр. Зур ташламалар кая бар? Хәбәрчебез материалында. 22 февральдан 26-сына кадәр Росмех ХПК музейында ташламалы күргәзмә оештыра. Бирдә туннарны 50% ташлама белән сатып алырга мөмкин. Кредитка алу һәм өлешләп түләү мөмкинлеге дә каралган. Мисал өчен чәшке тун алсаң 8 ай дәвамында 5000 сум гына түләргә мөмкин. Күргәзмәдә мех эшләнмәләренең киң ассортименты тәкъдим ителә. Бәяләр дә кулай. Мутон туннар 8000 сумнан, чәшке туннар 29000 сумнан, Black Glama чәшке туны 139000 сумнан алып, профессионал сатучылар фасоны, бәясе һәм сыйфаты туры килгән өс киемен сайлап алырга ярдәм итәчәк. Мы привезли к вам новую коллекцию изделий из норки, мутона, каракуля и лисы. Богатый выбор моделей от классики до авангардных. Широкая цветовая гамма и размерный ряд от 36 до 66 размеров. Советуем обратить особое внимание на изделия из североамериканской норки Black Nafa и Black Glama. Все наши изделия можно приобрести в рассрочку сроком от 6 до 12 месяцев. Туннар ярминкәсенә рәхим итегез, һава торышы нинди генә булса да, мех эшләнмәләренә сорау һәрчак бар. Яз җиткәндә организмдагы витаминнар кытлыгы үзен сиздерә башлый. Элекке авырулар калкып чыга. Статистика мәгълүматларына караганда, Россиядә иң күбе кеше йөрәк кан тамыры авыруларыннан үлә. Әлеге авыруларны алдан тикшерү зарур. Шалыда йөрәкне тиз арада һәм бушлай кайда тикшерергә була. Алдагы сюжет шул хакта. Экспокамы күргәзмә үзәгендә яңа здоровье нация күргәзмәсе ачыла. Монда кардиовизор исемле җайланма ярдәмендә йөрәкне бушлай тикшертү мөмкинлеге каралган. Билгеле бер түләү хисабына бөтен организмның сәламәтлеген тикшерергә була. Мәскәүдән килгән күз табиблары күзлек сайларга булышачак. Монда шулай ук массаж җайланмалары, күзләрне дәвалау өчен махсус аппаратлар да бар. На выставке представлен аппарат Нилон, который предназначен для лечения в домашних условиях глазных заболеваний, катаракта, глаукома. 17 программ идет только по зрению, близорукость, дальнозоркость. Здоровье нации күргәзмәсе Экспокамы күргәзмә үзәгендә 10 мартка кадәр иртәнге сәгать 10-нан алып кичке 6-га кадәр ялсыз һәм тәнәфессез эшләячәк.
Мин техникум тәмамладым, университетта оқыдым, әмма төп білім һәм тәрбияны миңа Совет армиясы берді де ул. Сыз Чолоның мақтаулы гражданы Россия Федерациясының от қазанған оқытушысы Ирек Уразаев турында. Хазыранға 85 яш, әмма қарт солдат яхшы физик формада, рухы күтәренке. Ул бүгінгі қадар көп санлы оқушылары үшін үрнә күрсәтеп яши. Ирек Тахирулы СССРның ең мақтаулы хәрби хәзерлек ягыннан югары дәрәҗәдәге истребительләр дивизиясында радиомеханик булып хезмәт иткән. Өлкән сержант Уразаев белән ватанны саклаучылар көне уңайыннан безнең хәбәрчебез очрашты. Сезне элеккечә Совет армиясы көне белән хәзерге вакыттагы Дин защитников Родины. Розалия апа сезгә бездән чәчәк. Ирек ага йөзләрчә укучыларның яраткан стазы, Зәй районы Бигеш балалар йорты Чаллының 2-нче гимназиясе директоры. Физик яктан көчле, тирән белемле, хәрбиләрчә күркәм, горур кыяфәтле. Ул үз үрнәгендә малайларны армия хезмәтенә әзерләгән. Ул безне егетләр армияда служить итәргә тиеш, көчле булырга тиеш. Менә шундый тәрбия барды. Үзе үрнәк иде ул безнең өчен. Үзенең хезмәт иткән вакытларын безгә сөйләп, безне армияга барырга, армияда служить итәргә и теге илгә турылыклы хезмәт итәргә өйрәтте. Үз иленең якыннарының иминлеге сагында туру ир егетнең төп бурычы. Моның өчен ул көчле булырга тиеш. Армияга киткәндә миңа 25 тапкыр турникта күтәрелү, 10 километр арага чаңгыда йөрү берни түгел иде, ди Ирек ага. 4 ел ярым хезмәт итә. 1-нче классы радиомеханик белгечлеге алганнан соң аны Мәскәү янындагы данлыклы истребительләр дивизиясына билгелиләр. Легендар очучы генерал-лейтенант Алексей Микоян полкына эләгә. Командирым солдатларга карата ихтирамлы иде, ди ул. Бер-берсен кимсетү. Теге мен майор, сен сержант, сен анда юк. Авиацияда бөтенесе бер тигез. Әгәр дә мен механик, минем бөтен радиоаппаратура мен җаваплы. Минем кул куймыйча бер самолетта күтәрелмәй. Летчикның исәнлеге минем кулда. Шуның өчен дә без бик зур яшәдек. Шәхесен тәрбияли. Ирек ага армияда тагын Василий Сталин, Игорь Чкалов, капитан Харисов кебек күренекле хәрбиләрдән дәрес ала. Көчле рухлы, максатчан булырга иренә. Әнә шул сыйфатлар ветеранга бүген дә яшәү көче өсти. Ирек ага көн сайын укый, үзе дә яза. 85 яшьлек юбилейна аның үткән гомер хәтердә калганнар китабы басылып чыкты. Кыскасы, солдат әле дә сафта, хәрәкәттә. Рим Әхмәтов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Ислемай ойы кырыны кирәк яраклары. Статистика буенча булар 23 февральдә иң еш бүләк ителә торганнар. Иртәгә ил буенча ватанны саклаучылар көнен билгелибез. Бу көнне хәрби хезмәттә булган һәм төрле сәбәпләр аркасында армиядә хезмәт итмәгән иратларны да котлау гадәткә кергән. Иратларга нинди бүләк бирергә? Бу сорауга шәһәрдәшләр җавап бирде. Ну, в основном мужскую парфюмерию в последнее время. Папе мы подарили набор. Именно из шампуней и всякий гель для душа. Парфюмериядан инде берәр нәрсә. Шул көн сайын кирәк яраклар инде күбрәк. Мужчинам кофе хороший, что-нибудь для бритья, одеколон хороший. Как обычно уж, что там девушки дарят. Вот твой подарок. Вот мой подарок, да? Мне на 23-й нынче вот этот подарок подарили. Наверное, будете отмечать? Конечно, будем. Это же наш защитник семьи. Бүгенге менә шулар, барлык иратларны, бабайларны, әтиләрне, улларны якынлашып килүче бәйрәмегез белән котлыйм. Алда безне озын яллар көтә. Аларны күңелле һәм файдалы итеп үткәрегез. Исән сау булыгыз.